Татарлар тапшыруы Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасының ел дәвамында төрле район, өлкәләрдә узган чараларын һәр даим яктыртып бара. Алар тормышыбызда игътибар җитмәгән проблемаларны күтәреп чыгаралар, шактый күп тармакларны үз эченә алган очрашулар оештыралар. Бүген сезне Самар өлкәсенә алып барырбыз. Анда нинди үзенчәлекле очрашулар булганын Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Татар халкының тамырлары авылларда. Ничек кенә булмасын, без һәр вакыт авыллар хакында сөйләү урынлы. Хәзер без Самара өлкәсе Похвеснево районы Гали авылында. Әлеге 400 елдан артык тарихы булган авыл хакында ишетмәгән татар сирәктер. Бүген монда Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасының очрашуы. Киңәшмәгә җыелган хатын-кызларыбызның иң беренче очрашуы Гали авылының мәктәбендә узды. Күчмә утырышның темасы, исеме шәҗәрәләрдә бабаларыбызның тарихи хәтере дип атала. Ни өчен Самар өлкәсе, ни өчен беренче көнне без Гали авылында булырга уйладык? Хәзер иң төп проблемалар җир проблемасы. 2100 халкы булган Гали авылы җир кадерен белеп саклап яши. Монда җир кешеләре гомер итә дисәк, дөресрәк булыр. Бүгенге көндә фермерлар, минем зур иш фермер хозяйство бар. Бер фермерда 450 баш сыер җәнлеге, сөт сау сыерларында 3000 гектар җире бар. Икенче фермерым только җир буенча гына эшли. Аның 1000 гектар җире бар. Безнең авылда бер 30 кишле егет бар безнең авылда менә. Барысы да эшмәкәр, бездә строительләр бар, бездә фермерлар бар. Бездә юл салучылар бар. Ит, сөт, он, май һәрхәлдә кешегә көндәлек яшәү өчен нәрсә кирәк, барысы да авылда җитештерелә. Ит цехы, ипи пешерү, төзелеш материаллары булдыру, 20 гектарда 400гә якын теплица булу бу табигый. Чөнки Гали авылы халкы барысы да үз эшләрен булдырып гомер итүчеләр. Без бөтенебез 100 хатын-кыз җыелып, безнең регионнардан да 9 регионнан бар монда, Татарстанның 37 районыннан бар. Безгә өйрәнерлек әйбер Самар өлкәсендә җитәрлек. Хак, инде әйткәнебезчә, очрашулар мәктәптән башланды. Кыскача мәктәпнең эшчәнлеге хакында. Мәктәбебез хәзерге вакытта 200 бала безнең укый, 201 нидә. Күпме укытучы белем бирә? 20 укытучыларыбыз 24, бөтенесе квалификация үткән, бөтенесе укыган. Иң мөһиме безнең балаларда иң беренче урынга тәртип хәзер чыга. Тәртип. Ана теле укытыла, музейлары да бар, чын татар авылында була торган татар мөхите монда. Мин 5нче сыйныфтан тотынып 9нчы сыйныф балаларны укытамын. Әдәбият атнасына бер мәртәбә, то есть 1 сәгать. Тел, как внеурочка булып бара инде, ул туры шулай ук 1 сәгать бара. Менә Искәндәр, әлеге музей турында сүз алып барсак, монда нәрсәләр тупланган? Менә 2 бүлмәгә бүленгән безнең музей. Берсе архив документлары, икенчесе школлар әйберләре инде җиһазларында аерым. Авыл халкының инде. Инде күргәнегезчә мәктәп гөрләп эшли. Быел мәктәпкә 21 бала укырга кергән. 75 бала балалар бакчасында йөри. Инде быел 90 балалык яңа балалар бакчасы сафка басачак. Бу яшь гаиләләрнең күптәнге хыялы иде. Үз авылларында балаларын татар мөхитендә тәрбияләү. Яшьләр авылда кала. Алар инде зур бер урам булып яшиләр. Үз йортларын булдырып, үз эшләрен ачып. Менә шундыйларның берсе Сафиуллиннар. Хәләл цехлары бар, маллар тоталар. Бездә 30 артык халык эшли бит була. Без ясыйбыз 18 тоннадан 20 тонна кадәр инде айна. Без хәләл продукция безнең ая безнең үзебезнең авыл байлары инде кайтып, хәләл итеп суеп, итеп безгә тапшалар инде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Самар өлкәсе Гали авылы менә шундый күп балалы яшь гаиләләре белән аерылып тора. Без инде үз чиратыбызда кая гына барсак та, менә шундый кечкенә генә күчтәнәчләр белән йөрибез. Бүген күпменә әлеге Кукмара тавасы нәкъ Сафиуллиннар гаиләсенә калдырачакбыз. Рәхим итеп алалы Самат. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Күп балалы гаиләләр мен хәзер тушыгын әйтәм, Ләйсәнә, алар безнең 25-30 гаиләгә якын. Менә мин үземнең балаларымны гына әйтәм. Минем улымда 4 бала, 3 малайда 1 кыз.
Икенче малайында 2 малайда бер кыз. Барсы да авылда яши. Барсы да авылда яши, икесе дә авылда яши. Инде бүгенге вакыйга хакында Аккалфаклылар авыл тормышы белән танышып йөри. Мәктәп, мәдрәсә, яңа мәчеттә булдылар. Мәдрәсәбез 1992 елда ачылды. Әлгесе көнгә хәтлек эшләп килә, әлхәмдүлилләһ. Шушы чорда 400-дән артык шәкерт чыгардык. Әлхәмдүлилләһ. Шуларның 250-се имам булып, имамчылык вазифасын алып баралар. Бүген ничә шәкерт белем ала? Бүгенге көндә безнең заочное отделениедә 31 шәкерт белем ала. Вечернее отделениедә 102 шәкерт белем ала. Авылы инде үзе само по себе инде ул дине авылы. Нык монда динне тоталар, мәчетләргә йөриләр. 4 мәчет бар инде. Аларның эшчәнлеге хакында без киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Кич белән кунаклар клубка җыелды. Монда чигү усталары белән танышу, бавырсак пешерү буенча һәм башка кызыклы мастер-класслар әзерләнгән иде. Мин бу авылда килен булып килдем. Авылны бик шаттым. Бик уңган халык яши. Миңа шунысы шик. Авылда бит эш юк диләр. Ә монда эшсез утыручы кеше юк. Килен сөлгесе кыстарга киләләр. Менә шушы яулыкны биргәчтен, никях та, туй да шунда гына була. Шусыз бездә кыз бирү юк. Безнең илгәрге гореф гадәтләребез әлдә саклана, әлхәмдүлилләһ шөкер. Авылыма меңнән рәхмәт. Безнең кешеләребез әйбәт. Менә монда күргән чигүләр, нинди фикерләр? Бик яхшы. Яңа рисунлыклар бар, яңа башкача чигүләр. Алар азгына һәр бер әтәләр авыл башка, кавым башка. Андалар башкачадрак чигәләр. Аны да мин төшертеп яза бардым. Безнең авыл зур, матур, халкыбыз уңган. Бездә 4 мәчет бар. Безнең авылда бик матур бәйрәмнәр, зур бәйрәмнәр үтә. Иң гаҗәпләндергәнде авылның зурлыгы булды. Шундый могҗизалы авыл кебек миңа тоелды. Бу авылда чынлап та яшьләр күп. Халыкның кунакчыл булуына, йорт җирләренең матур булуына һәм үзләренә шөгыль табып, үзләрен өчен, халык өчен эшләгәннәренә сокланып куя алмыйм. Кыскасы, Гали авылы ничек дөрес кыйбла алып яши башлаган, шулай дәвам итә. Иң мөһиме, киләчәген кайгырта. Ә узганнарны онытмый, затлы ул кызларына рәхмәтле. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Гали авылы, Самар өлкәсе.